Şirmişen rayonunun 90 yıllığı bilgilep ötüldü. Көп milletli tübekte zamana adımından kalışmışa, vakıtında tırışıp işlep, mul, toza tırmışta, gerek şakta motor itip, yol ıyıştırıp, siyikli tukayыбыз etmişli uzara til ve lügat olmaşıp yaşavlarına dağın bir kat inandırdılar. Beyramның күркәм mizgilleri turunda Fənis Muhammed hazırlagan maxsus reportajda. Быйыл Şirmişen'nin 72 min hektarдағы şәшілік жерінен rekordlı sanda ашлык жиып алынды. Сәхнә түріндегі яңа уңыштан пішірілген бауырсақ шушы муллыкның күркәм символы булды. Аны мәйданга җыелган һәркем авыз итте. Төнеңне йотарлык тәмле шундый бауырсакны Şirmişen кызлары, киленнәре бар күңелләрен салып пешергән. Авыл җирлекләре оештырган көзге күргәзмәнең муллыгыннан киштәләр сыгылып торды. Мәктәпләрдә бәйрәмгә буш күл белән килмәгән. Укучылар үзләре үстергән яшелчә, җиләк-җимеш, кайнатмаларны тәкъдим итте. Бәйрәм түренә бер артлы районны үстерүгә аеруча зур өлеш керткән ветераннар, алдынгылар күтәрелде. Кайберләренә районның мактаулы гражданы исеме бирелде. Районның 90 еллыгы медале, район башлыгының истәлекле бүләкләре, грамоталар, рәхмәт хатлары тапшырылды. Район тормышында якты эз калдырган якташларны искә алдылар. Дорогие земляки, уважаемые черемшанцы и гости нашего района. Примите самые теплые и сердечные поздравления с 90-летием нашего района. Это большой праздник для всех, кто здесь родился, кто связал свою судьбу с районом, живет его настоящим и будущим, стремится сделать его лучше. Черемшанский район для нас – это общий дом, объединивший людей самых разных судеб, характеров, поколений, конфессий и убеждений. Эшләгән кешегә кадер зур Şirmişәндә. Алдынгы игенчеләр, терлекчеләрне юл нәтиҗәләре буенча әле сыңгырак хөрмәтләячәкләр. Ә менә бик җиңүнең 73 еллыгында утны суны кичкән ветераннарны ел дәвамында үйләренә барып зурлаганнар. Тыл ветераннарын Татарстан президенты Миннихановның бүләкләрен, аларның пакетларын, шулай медальләрен, аларның котлау кәгазьләрен без һәрбер йортка килеп, һәрбер тыл ветераннарына булган бүләкләрен тапшырдык. Аларның барысы да бик сөенделәр. Үзебезнең президентыбызга бик зур рәхмәтләр. Менә әле алдагы көннәрдә 1 октябрьдә Өлкәннәр көне була. Алдагы көннәрдә дә шул Өлкәннәр көненең аларның күңелләрен күребез дип тоям. Biz türlü avullardan jıyılgan halk, Berkete'den, Tuymet'ten, Kadi'den, Laşman'dan, mene şu Matur Tatar avulu, Tatar öyüne jıyıldık. Bugünkü Matur beylemimizge Şirmişen'in 90 yıllığına. Şirmişen күп милләтле, күп динле район. Халыкның 54% татар мишәрләр, 25% чуашлар, 12% руслар, мордвалар 4%тан артыграк. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Дәүләт Советына еллык юлламасында 2021 елны туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан итте. Төрле халыкларның үзара дус, тату булып, Тукай әйткәнчә, тел вә ләгать алмашып яшәүләренең үрнәге дип Şirmişen төбәген атап булыр иде. Biz türlü millet halkları bilen üzara dost, tatlı yaşımız. Siz bana bugünkü beyram şarasında da kırdınız. Kilesi yıl halklar dostları hem bir demdege yılı bulsa da biz bana küpten indi ucu bizden için yıl bara. Çünkü birbirimizge konakta yarışıp, birbirimizge konsertler koyuşup, birbirimizin yılaları, garip adetlerin hürmet edip yaşımız. Чуашлар, мордвалар мәктәпләрдә үз телләрендә белем ала. Чуашлар татар авылына килсә, татарча сүз башлый, татарлар чуаш дуслары янында чуашча сөйләшә. Ульяновка авылы вәкилен без туган телендә тыңладык. Bir Şirmişen rayonunda Чувашсем, Тударсем, Вырыссем, Макшызем, Курде туслы бурынат бар. Курнеде bir сыйлык сунат бар. Телей курнышра, оножу, буржетреде ергеле тибер бурынма бу сынет бар. Я, әйтегез, район үзәгеннән 40 чакрым читтә урнашкан Әккәре авылының чуаш халык фольклор ансамбле башкала ансамбльләреннән аягы белән калыша. Мордва Афонкасы авылының фольклор ансамбле күп тапкырлар Бөтен Россия конкурслары лауреаты. Ахаңлы тавышлы башкаручылар милли традицияләрне кадерләп саклый.
Эрзән велесе, мон ялгат чачин, эрзән велесе, мон ялгат касин, мон вечкса велем, терень мастором, мон вечкса велем, дерзән келем. Шумбрачи вечкевикс ялгат, вастатану минек масторон тлангсо, мини эрзятне, умок уже тесе кармине эрямо, эрятано весе марто дружно, мирно, тесе минек и татар, и чуваш, всякой нация тулить. Но меня керзятнитне, кадось аламо, вейке на весь район, вейке эрзянь веле минек. Şitte yaşayışı yaktaşlar Şirmişenni anlatmıyorlar, yerdenlerinden taşlamıyorlar. Emir ağında doğup isken, Yarak Surgut'ta yaşayışı bir tuğan Mindar hem Fazıl Əqləmovlar akşasına, rayon üzerinde yana meşit düzüldü. Emirini sıklandırıda, oğulda tiplenip kalan yaş gayelilerge buluşalar. Yaş bağları tuğan gayelilerge 100.000 sum akşa bile gitip geldiler. Kündük kanı tamgan jirge doğruluk saqlagan irinin səxtədəki шығışı köplərinin көңіл qılların şiirtdi. Әмма ләкин, менә безнең район халкы, үзебезнең гади колхозчыларыбыз булмаса, без кая кайтыр идек. Алар безне каршы алалар, ялмаеп, ялап узатып калалар. Шундый матур район үзәк төзегәннәр, шундый матур авылларыбыз. Мен алар алдында башымны ясым килә, алар безнең шикелле бәхет эзләп, кайдыр читкә кичеп китмәгәннәр. Безгә саклап калган авылларыбызны, районыбызны саклап калганнар. 30 имәндә туып үскән егетләр дә туган як белән гел элемтәдә яш кайталар. Мен анда һәр вакытта да сагынып, яратып үземнең туган ягыма кайтам. Әлбәттә, үзебез хәлдән килгәнчә авылга булышырга тырышабыз. Менә безгә бит инде авылның администрациясе читтә торучыларга безгә төрле мөрәҗәгать белән чыга инде ярдәм итәргә авылга ниндидер. Без инде үзебезнең яктан булышкан хәтлек булышабыз инде. Менә соңгы вакытта авылда теге бәләкәй юлларны төзекләндерү булды, чишмәләргә бара торган. Шунда әзрәк үзебез булыштык. Теге әйтәләр бит әле тамчыдан күл җыела дип. Шунысыман менә әз-әз генә һәрберсе шулай җыелышып бергә акчалата ярдәм итсәк, авылны шулай төзекләндерүгә булышабыз инде. Косандагы якташык җәмгыяте күп тапкырлар республика конкурсларында җиңүче. Быел да җәмгыять актив эшчәнлеге өчен 100.000 сумлык грант отты. Туган җирдән башка яшәүне күз алдына да китерә алмыйм, ди җәмгыять җитәкчесе, Туймәт авылында туып үскән талант иясе Раушания Сәүбанова. Туган як ул туган як инде. Киндек каны тамган менә шундан барыбыз да туып, әллә нинди җирләргә китеп зур кешеләр булсак та, туган як ул безнең беркелгән шушы бер күсуларын биргән, тәмле хуш хисләрен биргән һәм тәмле икмәгеннән нинди тормышта үссәк тә без үзебезнең туган як белән һәр вакытта да бәйле һәм бүген үзебезнең туган якка 1000 рәхмәтле булып яшибез. Һәрбер чыгып киткән кеше үзенең туган ягына ничектер булышып, ярдәмләшеп яшәргә тиеш дип уйлыйм инде мин үземчә. Һәм менә үзем инде 3 ел инде шул якташлык җәмгыятен алып барсам да, җитәкләсәм дә, бик күп әле безнең эшләреебез дә, бердәмләшеп сөйләшәсе сүзләребез дә һәм киләчәктә менә калган районнар арасында төшеп калмыйча үзебезне горур тотып, һәр вакытта да ярдәмләшеп, нинди райондамы, республикадамы һәм Рәсәй күләмендәме, мировой күләмдәме, бөтен дөнья күләмендәме нинди агымнар бар, нинди алга китешләр бар, менә шулай яңарырга тиешбез, үсәргә тиешбез. Һәм районны да үстерергә тиеш, ярдәмләшергә тиешбез. Менә шундый өметләр белән яшибез. Халкыбызның бөек шәхесләре Габдрахим Утызимәни, Гаяз Исақи, Әгдәс Курат тамырлары барып тоташкан Ширмешән төбәге варислары бәйрәмнән рухланып, районның 100 еллыгына тагын да зуррак үрәргә ирешеп кашлау теләге белән таралышты. Фәнис Мөхәммәтов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары, Ширмешән районы.